саламатсызбы, кадерле тамашачылар һәм безне караучылар. Һезнең алдыгында Башлай каналын алып баручылары Илсам һәм просто Данил. һәм без башлайбыз. Бына тагы һавык көннәр башланды. Сессия итеп килә. Беләм, Данил, студентлар инде хыяллары бар. Юк. Сессияның уңышлы ябуы. Шуңа күрә без бүген Санкт-Петербург калаһындагы хыялдар тормышка ашыра торган урындарды һезгә күрсәтәсәкбез. Карайбыз. Киттек. Һезнең алдыгызда Адмиралтейство бинаһы. Бу бинаны Петр I 1704 елда беренче корабльләр төзер өчен уйлап сарган. Бу бинаның алдында фонтан. Хәзер һезгә Илсам ничек үзенең хыялларын тормышка ашырганын күрсәтәсәк. Юк, Достар, Атланттар турында бөтә әле белә бит инде. Әлбәттә. Яңа белеп калдым. Борынгы грек мифологияһы буенча Зевс атланттарды күк көмбәден тотып торырга чакырган. Санкт-Петербург каландала. Яңа Эрмитаж зданиянда атланттар балконда тотып торалар. Уларды эшләр өчен 157 ташны яллагандар. Ого. Инде проблемалар бармы? Һәм һин уларды ничек хәл итәргә белмәйһеңме? Инде кызың юкмы? Әллә егетең юкмы? Улайга, аякта баш бармакты ышкыр кирәк. Аллилуйя. Проблемалар юк. Башлай каналы Санкт-Петербургта иң популяр каналларның бере. Моны карагыз. Ин кайда мин шунда Галиям. Извините, мужчина, а вы знаете про канал Башлайк? Башлайк? Да, Башлайк. Да, конечно, знаю. Вот недавно смотрел репортаж новый. Вот. Да. Үзегез күрдегез. Бүгенге безнең репортаж тамам. Әгәр дә һезгә ошо видео охшаны икән, лайктар куегыз, комментарийлар языгыз. Без һезнең өчен ошо һук көндәрдә туңып, тагы да кызыграк видеолар эшләргә әзербез. Осрашканга тиклем. Башлайык. Тут нимәдән? Без кайттык. Всё. Шуңа күрә бөтә студентларның хыялы сессияның Беренче корабльләр төзер өчен төзегән. Хәзер тигән. Һезнең алдыгызда Адмиралтейство бинаһы. Моны карагыз. Эй, мужчина, вы не знаете, куда пойти? Тихо. Идешь налево, песни заводишь. Идешь направо, песенки поешь. Все нормально. Как ты не подскажете, куда пойти мне, чтобы спросить у него тихо? Может, реально будем просто стоять, а то как мы... Зачеркнул что-то? Молодец.